Selam dostlar. Bakşa işlerinden biraz arınıp televizor ekranları yanına yakınıra urnaşığız. Kili yaptırmağız. Efirde layıklı hit tapşırığı başlanıp gitti. Hey! Hit paratta barlığı 10 jirişi qatnaşa dostlar. Olar için meydan.tv saytında tovuş birirge unutmağız. Biz ise rahatlanıp başlap jibereriz. Bu atnada New York'ta yaşayıp icad etüşü yaş ham talantlı jirişi Yuliya Garifulina'nın tuğan günü bulup uzdı dostlar. Ayya, Yuliya'nı biz şın köngülden gümür beyremi bilen kutlayız. İcadi ulaşlar, sağlık hem iminlik dileybiz. Yuliya'nın klibini qarayız hem nişleybiz hali? Unutmadınız mı? Hey, elbette like'lar koyarız. Bir жылы сөз, жиде bir жылы сөз, әйтсін еркен, әйтсін әдмейма. Yüreğimнің тәртібішін берем, бөлек етем, бары тек сиңа. Yarattım мен отнап әр таңымны, çünkü sen var, жерде yanımda. Yarattım dünyamı, sonuçta sen de var canıma. Yüreğimin en töründe saklayayım seni, жылы қарашым. İzimini қабатлап айтсам да рахат миңа, сен бетте yazılышым. Yarattым мен отнап әр таңымны, çünkü sen var, жерде yanımda. Yarattım dünyamı, sonuçta sen de var canıma. Yarattım men otdan her tağımны, çünkü sen var, жерде yanımda. Yarattım dünyamı, sonuçta sen de var canıma. Bir жылы сөз, жиде bir жылы сөз, әйтсін еркен, әйтсін әйтмейма. Ауырлықтар келсе тірек болып, мен болармын, бәрім yanında. Yarattım men otdan her tağımны, çünkü sen var, жерде yanımda. Yarattım dünyamı, sonuçta sen de var canıma. Yarattım men otdan her tağımны, çünkü sen var, жерде yanımda. Yarattım dünyamı, sonuçta sen de var canıma. Azat fazlı efirtelerin sport bilen şüghüllene başlagan dostlar. Fotoğrafisini qarab o'tdingiz hali. Jirişi bir türküm yigitler bilen Qozonning Gorkiyamat parkına yugurishga chiqa ekan. Shaxsan men Azatning bu şüghülin hoplayım hem barliq meydanlarga Azatdan o'rnak olirga qo'sham.
Дұғам оқып yol башласам, ұзын юлым хайырлы. Фәрештәләр яклап ертсін, юлға шыққан һәр кемне. Дұғалы юл жеңіл була, ұшып үтәм арасын. Еріп яқты юлларымда, килә бәхет табасым. Дұғалы юл, сақлап ерте, бисмиллах. Дұғам қабул етушімді, юлда имен ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Дұғалы юл изге бола, тапшырсам Аллахыма. Ышанам мені ташламайша, юл бойы барасына. Юлларымда hiç кінәдән ұшырамаслар киретәләр. Дұғалы юллар мені тілегіме иретәләр. Дұғалы юл, сақлап ерте, бисмиллах. Дұғам қабул етушімді, юлға имен ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Бисмиллах, дұғам қабул етушімді, юлға имен ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Рөстәм Асаев фильмда төшү белән мәшгуль. Социаль челтәрдәге фотолар буенча бик кызыклы кино булырга охшап тора. Җырчы үзе нинди роль уйный дип уйлыйсыз? Беләсезме? Бу хакта сөйләргә ярамый. Шулай да сер итеп кенә әйтәм. Ул депутат ролен башкарам диде Рөстәм Асаев. Роле үзенә килешеп тора, бигрәк тә тавышы. Инде түземсезлек белән фильм чыгуын көтеп калабыз, дуслар. Хәзер клип. Кышлар китә жылы якка, нишләсеннәр аларны да тормыштарда. Ашырабыз балаларны бездә шулай, булсын дибез тормышлары һәр чак уңай. Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем, белегез сез ата-ана кадерләрем. Сыз юлларыгыз булсын аккан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Кышкайларның очар юлы ай-һай ызын, ялгышмаска, югалмаска улым кызым. Бирәк икән күркәм сабыр канатлары,
Язмышларының була жанны канатканы. Ышыгысыз балакайлар бәгырләрем, белгесез ата-ана кадерләрем. Ышыгысыз юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Эзелеши кушлар кайта туган якка, аларны да нигез ташы бире тарата. Ишетегез сездә йөрәк тибешләрен, туган йортны онытмагыз җимешләрен. Ышыгысыз балакайлар бәгырләрен, белгесез ата-ана кадерләрен. Ышыгысыз юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ышыгысыз балакайлар бәгырләрен, белгесез ата-ана кадерләрен. Ышыгысыз юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ышыгысыз юлларыгыз булсын актан, жылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Құрметті достар, бізде бүгін қонақта кім деп ойлайсыз? Солдай болса Анастасия Макарова. Привет, Анастасия. Привет. Как дела у тебя? Все хорошо, как твои? Замечательно. Вот я радуюсь и думаю, знаешь о чем? Что у нас есть такие красивые девушки, как Спасибо. вы. Вот так вот. Ну, Настя, я особо не знаю русского языка. Ты пока еще учишь татарский язык. Короче, Аллаха тапшырдык. Вот так вот. Шаги. Слышал, ты активно занимаешься над произношением слов на татарском языке. Как у тебя успехи? Все хорошо, я иду вперед. Татарский дается мне очень сложно, но я занимаюсь со своим прекрасным преподавателем, и меня ждут успехи. Аллах верса. Ждем. А как ты относишься к критике? Но на самом деле по-разному отношусь к критике. Буквально Смотря какие, пару да? лет назад, да, во мне прям кипел этот огонь, мне хотелось накинуться на любого, кто критиковал меня. Сейчас я отношусь к этому более спокойно, но юношеский максимализм иногда во мне играет. Да. Даже у меня есть такой. Вот, Да. и приходится его немножечко успокаивать. Понятно. Настя, в клипе «Они» мы видим реальную картину с настоящими героями. Кто они? Откуда они? И как они вообще решились показать рождение ребенка на весь Татарстан? Это семейная пара из Ростова-на-Дону. Поиски их у нас заняло полгода. Мы не могли найти людей, которые согласились бы поделиться вот этой своей глубочайшей историей рождения ребенка. И мой продюсер в итоге их нашла. И через наш клип они решили рассказать свою историю рождения их дочери Дианы. Настя, у тебя такие красивые костюмы. Расскажи, пожалуйста, о них. Кто тебе шьет? Откуда ты достаешь их? Расскажу про нашего дизайнера Зленко Света, которая создает шикарные наряды для каждого моего выхода на сцену. Это на самом деле такая глобальная для нас история. Мой продюсер Рушан Рашидовна придумывает костюм, Света начинает шить. Я уже участвую в процессе примерок и с каждым разом вживаюсь в этот костюм все больше и больше. Ой, Шухалин Матур Сюлева, Кораб Матураскили. Спасибо за прекрасные ответы. Приятно было тебя увидеть. Спасибо. Ждем новые клипы и новые песни. И меня. Вас, ну, конечно. Студия вашей. Студия, да. А сейчас клип.
Мен елмайсам, сен де күлесің. Сен бит әне өз-өзіңді ұнатып, болам дейіп яши білесің. Мен құяш балқай сенің көзләрдә, киленем һәр шақта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Canıma üzüm sığmaz şokta, senin kaşağına sığınam. Dünyamı enlerimle basar, senin yalan eni jiyinam. Құяш балқай сенің көзләрдә, киленем һәр шақта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Жан чыласам, бары сеннән алам. Салкын җилләр каршы исәләр. Иң зур бәхет әгәр миңа карар, син әнием кебек дисәләр. Мен құяш балқай сенің көзләрдә, киленем һәр шақта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Сен яшәгәнгә, сен Мен құяш балқай сенің көзләрдә, киленем һәр шақта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Сен яшәгәнгә, сен укаяшым. Ниһаять, бакчада бәрәңге һәм башка яшелчә җимешләр дә өлгерде, дуслар. Бу арада һәр кем уңышлары белән мактанан. Кемдә бәрәңге шәп чыккан, кемдә кабак уңган, барысында безнең мәйданның Instagram битенә язып җибәрегез, дуслар. Гөлфия Шавалиева виноградлары белән бик мактана икән. Менә фотосы. Гөлфия апа, виноград белән кыршыгы булмас шул. Бәрәңгегез ничек уңды соң сезнең?
Мин сине шулай яраттым. Төшләремә керсәң төнем татлы булды. Сагынудан елап уяндым. Төшләремә керсәң төнем татлы булды. Сагынудан елап уяндым. Бар нәрсәдә үтә бу дөньяда. Таңда юкка чыкты төшләрем. Сине көтеп татлы газап чиккән. Еракларда калды хисләрем. Сине көтеп татлы газап чиккән. Еракларда калды хисләрем. Тик бер нәрсә үтми сиңа мәхәббәтем. Күңелемдә җылы учактай. Дөрли һаман янып бетми. Сиңа юл күрсәтеп янгандай. Дөрли һаман янып бетми. Сиңа юл күрсәтеп янгандай. Азатлыкмы, әллә газаплармы? Мәхәббәтем белән хушлаштым. Әлки районы Алпар авылында туып үскән Рина Шигапов туган ягына багышлап җыр яздырган һәм клип төшергән. Ямле Алпар газиз туган җирем. Авылына мәдхия җырлаучы, туган нигезен онытмаучы җырчыларга әфәрин диясем килә. Туган авылыгызны шулай зурлагыз, бар дөньяга танытыгыз, туган нигезләрегезне онытмагыз. Яшакта без яшакта көннәр матурлар иде. Суның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Сулар килә турбалардан, тал күренми һич кайда. Бер йомарларга кар күренми һич кайда. Яшь чакта без яшь чакта кем хәтерли дөньяның суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Яшь чакта без яшь чакта кем хәтерли дөньяның суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Хәзер менә яр каяда, тал каяда, кар кая. Әллә үзем, әллә күзем, әллә дөнья картая. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә.
biz yaş şakta günler matурlar idi. Әллә күзем, әллә үзем, әллә дөньям үзгәрде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Винарис Легет гадәти тормышка кайтуын сөйләде. Коронавирус белән чирләгәннән соң тавышым утырды. Әнине югалту кайгысы да нервларны какшатты. 3 атналап сөйләшергә дә тавыш булмады ди Винарис. Хәзер җырчы белән бар да әйбәт. Без дә аның өчен куанабыз дуслар. Әллә оныттыңмы җир йөзендә минем яшәвем судан алып янган утка сала бәгыремнең телем дәшмәвем нигә дәшмисең икән ник дәшмисең сорауларга кая җавабың теләп кенә киеп булмаганың сөеп булмаганың аңладым нигә дәшмисең Жансыз мәллә җаным Сорауларга нигә җавап юк Барысына бер сүз җитәр сыман Язсаң иде шуны аңлатып Нигә дәшмисең икән ник дәшмисең сорауларга кая җавабың теләп кенә киеп булмаганың сөеп булмаганың аңладым Дәшмисең икән инде күптән Көтәм бит мин синнән бер хәбәр Кошлар аша миңа сәлам юлла Саран булма инде шул кадәр Нигә дәшмисең, икән ник дәшмисең Сорауларга кая җавабың Теләп кенә
Дуслар, ихтибар, мөһим мәгълүмат, якынрак, тагын да якынрак килегез. Чөнки Мәйдан каналы 3 телевизор уйната. Бу уңайдан Инстаграмда Бик Шәп Мәйдан дигән грандиоз бәйге башланды. Анда катнашу һәм бүләкне оту өчен җырларыгызны видеога төшереп, Бик Шәп Мәйдан хэштеги белән Инстаграм битегезгә урнаштырыгыз. Әнә Айдар Акипов та бәйгедә катнашырга булган. Карагыз әле. Бакчаларда карлыган нарға карыйм да бергә чакны сагынам. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр иде карлыган, йөрәгемдә сөю уты сүнмәскә дип кабынган. Карлыган учларыма коела, сөйгән ярам килер төсле тоела. Карлыган учларыма Кояш нурыннан кызара бакчаларда алмалар. Минем яныма килмәсәң төзәлмәс бит яралар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек алмалар. Гомерлеккә бергә булсак төзәлер бит яралар. Алмалар учларыма коела, сөйгән ярам килер төсле тоела. Алмалар учларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Шымырлар, йөрәк ярасын сызлата синсез үткән минутлар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек шымырлар. Йөрәгемдә сакланалар бергә булган минутлар. Шымырлар учларыма коела, сөйгән ярам килер төсле тоела. Шымырлар учларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Шымырлар учларыма коела, сөйгән ярым килер төсле тоела. Шымырлар учларыма коела, минем өзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Автор башкаручы Флёра Шарипованың үз гомерендә 2 җыентыгы дөнья күргән. Ничә шигырь язганымны санаганым юк, хәзерге вакытта 3нче җыентыкны әзерлибез диде Флёра ханым. Флёра апаның шигырьләре дә, җырлары да тирән эчтәлекле. Ә хәзер, дуслар, клип.
безнең белән бу янәшә яктылыклар сибеп торган күзләреңнән ай көнләшә синең нурлы йөзләреңнән һәр бер эшең синең апа изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк җитсен йөзгә җизни белән бергә бу бәхетле һәр бер эшең синең апа изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк җитсен йөзгә җизни белән бергә бу бәхетле синең апа изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк җитсен йөзгә җизни белән бергә бу бәхетле һәр бер эшең синең апа изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк җитсен йөзгә җизни белән бу бәхетле бездән теләк җитсен йөзгә җизни белән бу бәхетле бу бәхетле Хөрмәтле дуслар, бездә бүген нәни катнашучыбыз. Ул нәни булса Айза кунакка килде. Сәлам Айза. Сәлам! Ничек кәйфләр? Кәйфләрем әйбәт. Ай, әверин, бир бишне. Ай, молодец. Айза, син әле безгә менә матур прическа ясагансың, матур күлмәкләр. Әнең булыштымы? Әйе. Ай. Менә син быел 1-нче сыйныфка укырга бардың, әйме? Әйе. Ошыймы соң мәктәпкә бару? Әйе. Иртә белән торулар ошыймы соң? Әйе. Әйе, ошый. Яңа дусларыңны таптыңмы соң? Әйе. Исеме кем? Мәрьям. Менә бит, әйтәле, Мәрьямга ялкынлы койнар сәлам әйтик әле. Мәрьям! Мәрьям, сәлам! Сәлам! Лайклар куйырга онытма, Айза өчен Мәрьям, яме? Ә менә син зур үскәч кем булырга хыялланасың, зур үскәч? Зур үскәч җырчы. Җырчы тагын? Әйе. Җырчы гына булырга хыялланасыңмы? Берәр инде шофер, биюче, юкмы? Юк. Җырчы гына, әйме? Әйе. Ә менә интернетта утырасыңмы? Әйе. Инстаграмдагы видеоларны кем төшерә? Мин. Үзең төшерәсеңме? Әйе. Син бигрәк узып беткәнсең инде. Ай, әнең булышамысың? Әйе. Әнең дә булыша. Кем ошый сиңа менә интернетта, Инстаграмда утырганда кемнәргә күбрәк лайклар куясың? Яисә зур үскәч кем шикелле булырга хыялланасың? Яраткан җырчың бармы? Яраткан җырчың бармы? Әйе. Кем? Менә минем мәсәлән яраткан җырчым, беләсеңме кем? Әйтимме? Сиңа гына әйтәм. Илгәрәй. Ә синең кем? Тоже. Илгәрәйне тыңлыйсыңмы? Әйе. Тагы бер бишне бир. Молодец. Әйдәле, Айза, теләкләреңне әйтеп уз әле мәйданларга. Әйдә. Мәйдан каналын карагыз. Һәм лайклар куйырга онытмагыз. Шулай бит. Бәхет, шатлык телибез сезгә, хөрмәтле мәйданлар. Айза белән хәзер клип. Әйдәгез клип. Шекенендә рәкәт була, былынарда уйнарга.
Шулай итеп, дуслар, 10 клипны карап үттек. Аларның һәр кайсы җиңүгә лаек. Бу айда бәхет кемгә елмаерсың, Тавышларыгызны бирергә онытмагыз, лайкларыгызны жәлләмәгез. Ә мин сезнең белән төгәл бер атнага саулашып торам. Шушы вакытта, шушы урында күрешербез. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй.